Сәлем. Бүген біз сізнің білән интернет мемнар қарайбыз. Көбірек мұны тілесеңіз, лайклар қойыңыз һәм комментарийлар қалдырыңыз. Чөнки бұл видеоны көбірек кішіге көрсетергә булышачак. Нәрсә әйтәсем килә? Миңа бик ошамый бар видеоларда татар телендә булмагач. Татар телендәге мемнар татар телендә түгел. Шуңа күрә миңа тәрҗемә итәм үзем видео монтаж ясаганда. Шуңа күрә минем Инстаграмга я Твиттерга, ул минем язмада видеосындагы, анда Твиттер я Инстаграмга миңа видеоларны җибәрегез. Каян сез карыйсыз мемнарны? Бер генә әйбер татар телендә булсыннар барысы. Без башлыйбыз. Зәммә пипә, син басмасаң, мин бассам, пипәнең калачларын ошап калам ичмасам. Мен бигрәк курыккан идем мондан. Басасы да килмәй башлаган. Инде монысы шулай чынлап та, ләкин сезне Сабантуйдан соң бер кеше дә атмаячак. Юк инде анда. Мин булсам аның урында беренче сүзем минем булыр иде. Куга башлана торган, башка бетә торган. Бу минем өчен бик тә мен һаман сыңа калам. Ничек шаяс? Xayrli kech ko'z nurlarim menim. Исәнмесез, безнең оныкларыбыз. Selam dostlar. Bir minutda uzmadı dostlar, uz vaqtida idora eta bilgan kishilar, hatto 1 minut ishimga shunday motor ijod qilib yasalar. Эфирда Томчик шоу интеллектуаль кумуляция тапшыруы. Иң әйбәте инде ул күчтәне. Бик кызгай бер иде. Шундай нигә әйтергә инде? Әйбәт кенә шундай. Машкалар өмет чәчәге кояшлы ак бәхет үләшә. Бу туган сүзеңне ишетәсен. Аңгыра син дөрес түгел йортнысың әле. Hey, Big Smoke! Бу Карл, тынычлан. Такбаш. Вау, бәтеш, бу синме әллә? Кукмара пасузысы яхшы. Алыгыз. Күпме кирәк? Менә кукмарадан кемнәр генә курыкмыймы? Кукмара буларны бәреп бара. Мен ашамыйм мондай такмаклар. Кукмара. Мен шул Фарида апайның баласы. Мен нәкъ шулай ук. Ничек әйттем бит, башыңа бер чыгарам хәзер. Үтәргә керде дип әйтәм мен сиңа. Башың бит. Барасызмы, бармаям. Булай инде төрле әйберләр буенча сугышлар. Беренчедән, кем сезгә әйтте бу чынбарлык дип? Әлбәттә бу чынбарлык түгел. Ничек инде бар татарлар да чәй ичеп кенә утыра ма һаман? Юк. Әйбәт. Нәрсә Казахстан дип? Казан ханлыгын оныткан. Мин флүрә кебек урам буйлап кеше капка төбеннән гайбәт чәйнәп йөрергә вакытым юк. Мин эштән бушамаем. Флүрә йөрсен киртек чәйнәп урам буйлап. Эткә чәйнәп. Кеше мөнәсәбәтләре, аларны тыңлап тору
Ең қызық әйбер. Шаса бу видео, лайк қойыңыз, комментарийда языңыз. Дусларыңызға да жіберіңіз. Видеолар меңа Инстаграмға, Твиттерға жіберіңіз. Сіздің де қызық видеолар болса, бір генә әйбер, барысы татар тілінде генә булырга тиеш. Татар язулары, татар видеолары, менә шул гына. Я башкортча, я чуашча, я удмуртча. Безгә барысы да ярый. Қызық болсын. Сау булыгыз.